Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızı devam etemiz. Mına bunda kitaptың авторы Şeyh Abdurazak ibn Abdülmuhsin el-Bedr qayı bir işlerdi hanap kitesek bizдің imanды arttırısı işlerdi. En birinci işte aytты ул гыйлемді arttırу. Evet. Гыйлемді arttırha kişinin imanı arta bitindi. Гыйлемді arttırуда ниме мөһим Qur'an деген тәүдә уку. Тине. Артабан мына үткән дәрестә әйттек, Алла Тәгаләнең исемнәрен, гүзәл исемнәрен, сифаттарын өйрәнү, уларның тәрән мәгънәләрен аңлау һәм ошо мәгънәләр өстендә без үзебезнең тормышыбызны корырга тиешбез. Тине. Mana 15. bitte hongu höylem فَمَعْرِفَةُ أَسْمَاءِ اللّٰهِ تَعَالَى الْحُسْنَى وَمَعْرِفَةُ مَعَانِيهَا ثُمَّ الْعَمَلُ بِمَا تَقْتَضِيهِ مِنْ أَعْظَمِ أَسْبَابِ زِيَادَةِ الْإِيمَانِ. Allah Teala'nın güzel isimlerin bilүү, ularның мәгънәләрен bilүү, аңлау. Шунан ошо исемдер талап иткән мәгънәләргә күрә без үзебезнең эшебезне корабыз. Был иманды арттыру өчен иң зур сәбәпләрнең бере тине. Evet. Беренче ул гыйлем алу, икенче Алла Тәгаләнең исемнәрен, гүзәл сифаттарын өйрәнү тип кәңәш бирә инде. Артабан тагы берничә эште ханап китәсәк, был шейх. Бында без әйттек, кардәшләр, тулыһынча теге бөтә мисалдарды китерә алмайбыз. Ана Алла Тәгаләнең гүзәл исемнәре буенча ла хатта айрым китаптар язылган бит инде. Һәм башкортларга дин дигән төркемдә без ошо хадис турасында бик ентекле аңлаттык, кереп карарсагыз. Ниме ул Алла Тәгаләнең 99 исемен барлап сыгу. Ни өчен ошоны кеше эшләһә, үзендә шундый хусусият, үзенчәлек булдырһа, ни өчен ул җәннәткә лайык буласак. Моның турында без айрым аңлаттык. Шулай ук теге Qur'anның мөгъҗизалары турында ла әйттек бит инде. Бик күп мәгълүмат YouTube'та ла табырсыз һәм төрле китаптар буның турында бар. Ошларның исмаһын берһен генә кеше өйрәнһә лә бит, ул иманын нык-нык арттырасак. Гомумән алганда ошо Qur'anның мөгъҗизалары дигән мавзу бик кызыклы дәресләр. Кем унда 70 түгел, исмаһам 7 мөгъҗизаһын белһә лә, ишетһә лә Qur'анның мына хәзерге заманда уга етәсәк ул. Мусламанга етә. Кемнең иманы көчле, уга теге 1000 дәлил кирәкмәй бит инде. Әгәр ул күрһә, 3-4 мөгъҗиза, кеше иман китерергә тиеш шунда ук. Артабан тагы нинди эш? Мына артабан хәзер ханап китәсәк, тагы нинди эш иманды арттыра? Ат-тәэммүл фи сиратын набий аль-карим. Карим пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям, безнең Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям тормышын укып өйрәнү иманды арттырудың бер сәбәбе ди. Фә инна тәэммүл фи сиратын набий. Пәйгамбәрбезнең саллаллаху алейхи ва саллям сираты турасында уйлану, ва хаддихи, уның тура юлы, ва адабихи, әҙәбе, әхлaqы, муамалатихи, тәрҗемә итмәйм, аңлайһығыҙ, ва джихадихи, был да аңлашыла, ва бәҙлихи, ва атаихи, уның садаҡа биреүе, ниндәйҙер бүләктәр таратыуы, ва гайри залика, һәм башҡа нәмәләр. Мин аъзами ма язидул иман. Был иң бөйөк сәбәптәрҙең береһе иманды арттырыусы. Мына Qur'an ул бит инде тормошта кулланылырга тиеш. Qur'анды тулыһынса 100% тормошка ашырыусы кеше ул нисек булыр ине? Дигән һорауга әгәр яуап бирергә теләһәк, без нимә эшләйбез? Алабыз да пәйгамбәрбезнең саллаллаху алейхи ва саллям тормышын укыйбыз. Шулай бит. Түгел, мәсәлән, ниндидер бик бөйөк булһа ла, ниндидер халифаның, мәсәлән, халифалар изге кешеләр булган араларында теге күп тырышкандар ислам дине өчен. Ләкин мына
туп-тулы иң камил рәвештә Коръәнне тормышка ашырусы кеше. Кем ул? Әлбиттә, Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям. Коръәннең тере кеше булып килеп сыгуы ошо дөньяга. Ул булган Пайгамбарыбызның саллаллаһу алейһи ва саллям сираһында, уның портреты. Моны укыһак без әгәр сира, Пайгамбарыбызның саллаллаһу алейһи ва саллям юлын, тормыш юлын, нинди эшләр эшләгән, нисек үзен тоткан, дуслары менән, дошмандары менән, тугандары менән һәм башка. Без күрәсәкбез бик күп мөгъҗизалар иманыбызны арттырырга иң бөек сәбәпләрнең береһе. وَلِهَذَا حَرَصَ السَّلَفُ عَلَى تَعَلُّمِ السِّيرَةِ النَّبَوِيَّةِ. Шуңа сәләфтәр, изге мөселманнар, беренче буын мөселмандар сира дигән мәгълүматты, фәнде өйрәнүдә бик нык тырышкандар. وَتَعْلِيمِهَا لِأَبْنَائِهِمْ. Һәм балаларына, улларына ла, кызларына ла әлбиттә, әһлихим, гаиләләренә, катындарына өйрәтергә тырышкандар. Кәмә кала Зәйдул Абидин Али ибн Хусейн. Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям yeğeni Зәйдул Абидин нимә дигән? Kunna nuallimu maghazi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam kama nuallimu as-surata min al-Qur'an. Пайгамбарның саллаллаһу алейһи ва саллям магази, газаваттары, ягъни юлы, хугыштарын без балаларга өйрәтә торгайнык, Коръәннең сураһын өйрәткәндәй дигән. Исламда Пайгамбарыбызның саллаллаһу алейһи ва саллям сираһы, уның көрәше турасында кеше укыһа, иманы артып китә. Без ни тиклем, дөресен әйткәндә, бахыр кеше булганын үзебез аңлап каласакбыз. Без нигъмәт эсендә йөзеп яшәйбез бит. Теләгән ризыкты ашайбыз, күпме теләйбез, йоклайбыз дигән. Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям ни тиклем фидакарлык кылган ошо динде таратыр өчен, ни тиклем кыен яшәгән, нимә ашаган, нимә эскән. Буларды өйрәнмәенсә, кеше үзенең иманын арттыра алмай, кардәшләр. Артабан тагын нинди эш иманды арттыра? Мәгърифәту мәхәсинид-дин ал-исламия. Ислам диненең матур яктарын өйрәнү. Фәд-динул ислами куллуху мәхәсин. Ислам дине тулыһынса ул матур күренештәр. Ин назарта иләл ибадат сатаҗиду аннаха акмалул ибадат ва ахсануха. Әгәр гыйбадәтләргә караһаң, табырһың был иң камил, иң матур гыйбадәтләр. Ин назарта иләл акаид сатаҗиду аннаха асаххул акаид ва аквамуха. Әгәр ислам диненең акидаһына караһаң, иман төшенсәләренә, табырһың был иң дөрес һәм иң тура акидалар. وكذا آدابه وأخلاقه أكمل الأخلاق. Шулай ук ислам диненең әдәбе, әхлакы أجملها وأطيبها, иң матур һәм иң яхшы. Бөтен дөньяла диннәр менән сагыштырһак, иң дөрес, иң матур гыйбадәтләр бөтә яклап та ул ислам динендә. Кәмә кала Таала. Аллаһ Таала әйткән: "Ал-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ниъмати." Бүген мин һезгә үземнең динемне камил кылдым һәм үземнең ниғмәтемне тултырдым. Ва радиту лакум ал-ислама динан. Һәм ислам динен һезгә дин итеп хайланым, риза булдым дигән Коръәндә Аллаһ Таала. Фабин назар иля һәзиһи al-мәхәсин яздаду al-абду хуббан. Ошо матурлыктарга карап, ислам диненең төрле матурлыкларына кешенең мөхәббәте һәм иманы арта. Ошо дингә карата мөхәббәте арта. Ва иқбалан алейх. Ул был дингә ынтыла. Ва амалан ва сa'yan фи татбиқихи. Гамәли яктан, тырышу яктан, практик яктан ул ныграк әүдем була инде. Исламда, кардәшләр, менә һүзне йомгаклап, әгәр караһагыз, ислам диненең тәгълиматлары ни тиклем ул кешенең фитратына, йөрәгенә тура килә. Әгәр игътибар итсәгез, менә ниндидер икенче диндә кешеләргә гыйбадәт итәләр бит инде. Яңарак кына бер видео карап утыргайным. Урамдан ниндидер священниктар китеп утыра. Дин, шул диндең
ғалимдар енді бит. Кешеләр сығып, мына шул саңда, юлда уларга сәждә кылалар, субханалла. Тегеләр шундай тәкәббер китеп утыралар инде. Мына уйлап караһаң, улар бит инде барыбер кеше. Һин уга сәждә кылып, нимә эшләйң ул? Нинди файда бирә улар? Улар бүген бар, иртәгә юк. Етмәһә, улар бит инде адакта килеп сыга төрле видеолар. Шул хәттем үзләре лә гөнаһлы кешеләр. Ошо диндең теге әтбәгы, иярүсләре, ошо кешеләргә сәждә кылалар бит инде. Уларны ниндидер теге бөек, изге, бөтенләй гөнаһсыз нәмә итеп күрһәтәләр. Ислам динендә бер кеше икенче кешегә гыйбадәт кылмай. Без Алла Тәгаләгә гыйбадәт кылабыз, ниндидер кешегә сәждә кылу ул ширк. Кыскаһы мана шундый бер бәләкәй генә мисалда ла күренеп тора. Ни тиклем ислам дине бөек, икенче диндәр ни тиклем гайри камил түгел.